Хайырлы көн Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. 14 июль пәнҗешәмбе иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1789 елның 14 июлендә Францияның мәңге җимерелмәс булып танылган Бастилия төрмәсен баш күтәргән халык штурм белән ала. 1880 елдан башлап ирек даулау революциясе булып танылган бу вакыйганы Франция милли бәйрәм буларак билгеләп үтә. 14 июль Россиядә беренче автомобиль барлыкка килгән көн буларак истәлекле. Петербургтагы кареталар ясаучы осталар Евгений Яковлев белән Петр Фрейзе 1896 елда Түбән Новгородтагы Бөтен Россия күргәзмәсенә үзләренең 2 от көчле, 1 цилиндрлы машиналарын алып киләләр. Ләкин ул чактагы император Николай II моңа игътибар итми. Яңалыкның авторлары үз товарларын күпме генә дөньяга танытырга теләсәләр дә, берсе мәрхүм булганнан соң бу эш бөтенләй онытыла. 1941 елның 14 июлендә атаклы Катюша Орша шәһәренең фашистлар кулындагы тимер юл челтәрен туктаусыз утка тотып, аларның юлына киртә булып төшә. Сугыш ахырына андый Катюшалар белән коралланган дивизионнарның саны 219-га җитә. Агымдагы ел күчемсез милек базарында шактый тотрыксыз. Исегезгә төшерәбез, ел башында күчемсез милек сатып алырга теләүчеләр бик күп булды. Әмма февраль азагында бу теләк бик тиз сүрелде. Банклар еллык ставкасы 9,5% булган ипотеканы 20%-ка күтәрде. Күчемсез милек базарында берникадәр торгынлык халәте күзәтелде. Хәзер исә банклар янәдән ипотека ставкасын 9,5%-ка калдырды. Уңа якка үзгәреш бармы? Күчемсез милек базарында хәзерге вакытта ни хәлләр? Бу турыда алдагы минутларда төзелеш оешмасы җитәкчесе Шимәкәр Динар Минахмәтов белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, Динар әфәнде, хәерле иртә. Хәерле иртә. Чынында бу яз күчемсез милек базарында шактый күңелсез булып истә калды. Җәе ничегрәк соң? Дөрестендә безнең яз көне кыштан башланды инде ул. Ниндер бөтен рынок деймсең туктап калды. Хәзерге көндә ниндер сделкалар башланды, ниндер банклар ипотека бирә башлады. Ну, элекчә түгел. Элек банкка заявка биргәннән соң 1-2 көндә уже одобрение килә иде. Килә иде һәрбер кешегә дисәң дә була. Хәзер уже банк җинтекләп карый и һәрбер кешегә положительное решение бирмәй. Шуңа кыенрак ансы белән. Вроде как ставка ышызланды, а доступность ипотеки төште дейміз. Шуңа күрә инде барыбер әле авыррак ипотека бирү. Кемгәдер авыррак. И банклар күбрәк зур компаниялар белән эшли башлады, частниклар күп бит безнең, если без әйтсәк, частный домостроение буенча, анда күп частниклар җиткерә бит инде хәзерге көндә дә. И аларга кыенрак хәзер. Менә зур компанияларда аларга җиңелрәк. Кадам кече бизнес, зур бизнес алар. Иләр йортлар сатылса зур компаниялардан, юрлицодан деймез инде, аларга җиңелрәк. Частникларга кыенрак. Ә шәхсән сез бу вазгыятьне ничек кичердегез? Безнең оешма яз көне деймсең, без туктаттык бөтен сатуларны, чөнки бер нәрсә билгеле түгел иде, ничек кая барырга, нәрсә эшләргә. Аннан соң без җибәрдек яңадан сатуларны и фатир ала башладык зачет. Но зачетка ала башладык дисконт 10% белән. Ул күп кешегә барыбер уңайлырак иде, чөнки фатирны сата алмагач, алар шәхси йорт ала алмый башладылар бит инде. Хәзерге көндә без алып куйдык ул дисконтны, получается, ул безнең рыночный хактан алабыз шул фатирларны. Частникларга инде аларга кыенрак, алар андый фатирны ала алмай, фатирларны сатуы кыенрак әлегә. Команда, ну, монысы ставка белән генә аңлатылмый инде бу. Җәй көне хәзер обычно ел сайын җәй көне спрос кими. Чөнки яллар, отпусклар, фатирларга, менә мин дә шул фикерне ишеткән идем, җәен фатир алу кулайрак икән. Бу чынлап та дөресме? Ул елдан ел шулай инде ул. Хәзерге көндә менә бу ставкалар күтәрелгәннән соң кемдер тукталып калды, кемдер эшен җуатты деймсең инде. Шуңа фатирлар әзрәк төште. Җәйгә хәтле шулай булыр дип уйлыйм. Монда төште дигәндә инде бәясе шул ук каладыр инде моның, әйме? Күтәрелми бәяләр. Вторичканың хакы төште.
Ага. Примерно плюс-минус 1%. Плюс-минус, где-то 15%, может быть. Шуңа обычно көзгә таба, кышка таба ул хаклар күтәрелә башлый инде. Хәзерге уңайлы вакыт дисәк, ул җәйгә хәтле, җәй беткәнче иң уңайлы вакыт, наверное. Димәк инде тиз арада Алырга июль-август айларында фатир алып калырга теләүчеләр булса, тизрәк ашыгырга кирәк. Да, выгоднырак. Выгоднырак, кулайрак дип әйтергә кирәк. Аннан соң Динар әфәнде, әмнә шәхси йортларга килгәндә сез бит әле фатирлар сату белән шөгыльләнмисез, сез шәхси йортлар да сатасыз, шулай бит? Менә анда ничегрәк хәлләр? Әйткәнчә, безнең үзебезнең квартирларны, фатирларны алгач зачет безгә җиңелрәк. Күп частниклар, частный домостроение белән эшләүче ИПшниклар деймез инде, аларның күбрәк туталып тора хәзер. Алар туталмайлар, шуның өчен дә нидер яңа төзү әзәйде. Шуңа безгә җиңелрәк хәзер көндә. Ну җиңел әзәйгәчтән безнең спрос әзәйде материалга хәзер, строительный материалга хак төшә башлады. Кайбер материаллар 30% хәтле төштеләр деймсең, бу кышкы хаклар белән чагыштырсак. Төзелеш материаллары. Үзебезгә килгәндә безнең себестоимость бу рыночный хак түгел, себестоимость төште 8-8%-ка материалга була. Ну, кайбер материаллар үсә башлады. Һәм безнең шул ук проблема бар инде ул зур. Хәзер көндә менә бу пандемиядан башланды инде ул безнең шит кешеләрне кертмиләр димсең, үзбәкләр анда эшчеләр. Эшчеләр җитмәй рынокта, шуңа хаклар анда артып бара икәннәр. Анда проблема тоже бар. Эшче куллар җитмәй, шундый сораулар да бар икән. Аңлашылды. Ә менә көзгә нинди фаразлар бар? Көзгә шул ук әйтеп иткәнчә частниклар эшләмәс дип уйлыйм. Алар әзрәк эшли башлар инде ул. Андый оборот белән түгел, элекке теге елларның пандемиядан соң булган оборотлар белән түгел. Шуңа без уйлыйбыз, материаллар шул тирә булыр инде ул хәзер, әллә ни күп төшмәс дип уйлыйбыз. Шуңа фатирларны вторичканы сата башлагачтан кешенең аларның возможность киләчәгендә булачак яңа йорт алырга. Шуңа көтәбез көзгә нидер үзебезнең компаниядә үсеш тиемсең сату буенча. Аннан соң сезнең менә үзегезнең оешмагызга килгәндә, тамашачыларыбызга да бик кызыклы булыр. Сезнең бит әле шундый үзенчәлегегез дә бар. Сез фатирларны онлайн, ягъни дистанцион рәвештә күрсәтә аласыз икән, әйеме? Менә моны сөйләп китегез әле безнең тамашачыларыбызга. Без системаны уйладык, пандемия башланды, и как раз безнең шул вакытка туры килде ул система. Анда беренче каналда безнең репортаж төшереп алды инде ул замоклар буенча. Без төрле шәһәрдә эшләгәч, Мәскәү, хәзер Питер, Шарлык, Ижау, Казан. Безнең гел уңайлы түгел йортка барып эшләргә. Допустим, анда клиент уже ул тирәдә, или риэлтор ул тирәдә, к примеру, безгә ачып кертергә кирәк аларны. Без шул замоклар белән ачып кертеп, планшетта консультация узырабыз да, и замокны җавап куябыз яңадан. Шундый система. Нидер уңайлыкларга килгәндә, безнең күп андый нәрсәләр айтишный управление буенча, автоматизация бизнеса, закуп безнең аукционнарга уза. Алабыз материалны аукцион аркылы. Көн сайын 9-да аукцион башлана, анда миллионнар, күп магазиннар участвует итеп, хакны без төшерәбез. Бөтенсен сталкивать итәбез. 5 минут берсендә төшмәсә хакны, торги жабыла, и бөтенсен заявка алалар үзләренә. Шуңа без аннан контролируем цены деймсең, 300 алабыз. Менә бит уңайлыклар күп икән. И йортларны төзегәндә безнең одновременно 100-дән артык, наверное, йорт җиткерелә. Хәзер әйтелмәгән количествосын. Соответственно, мин как руководитель аларны бөтенсен карап чыга алмыйм бит инде, минем вакыт җитмәй. И безнең системалар анализирует ул йортларны автоматом. И миңа килә список, нинди йортлар безнең по каким-то причинам нигә туктап тора. И без аны разбираем. Файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Динар әфәнде, сезгә инде алга таба да уңышлар телибез һәм бүгенге тәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Динар Минахмәтов биргән киңәшләрне үзләштерә торган арада без сезне рухи ял итәргә музейга чакырабыз. Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе ядкарханәсендә бай мирас саклана. Бу турыда алдагы минутларда. Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе музее 1997 елда 60 еллык юбилей уңаеннан оеша. Ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Илхам Шакировның хәйр фатихасы белән ачыла. Филармония ул вакытта Казан шәһәренең Гоголь урамы 4-нче йортында эшләп киләдер. Шушы бүлмәдә филармониянең сәнгать җитәкчесе Илхам Гыйлметдин улы Шакиров та, аның эш бүлмәсе дә шушы музей бүлмәсендә иде.
Музейның теләкләр, тәкъдимнәр китабы да нәкъ менә аның сүзләр белән башланып китә. Татар артистлары кая гына барып чыгыш ясамаганнар. Ул шахталарга дисеңме, тайгыларга менә 1972 елда Донбасс шахтерлары тарафыннан анарга бүләк ителгән каска. Филармония музее шушы еллар эчендә концерт оешмасы тарихын яктырта алырлык бай мәгълүмат туплаган. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Габдулла Тукай исемле дәүләт премиясе лауреаты Айрат Арслановның шәхси әйберләре. Заманында ул тыңлаган менә шушы радиолы һәм дә инде аның башкаруында язылган пластинкалар. Аның турында чыккан китаплар да бездә урын алган. Аның берсе менә сүз тәме һәм инде аннан соң чыккан китабы Айрат Арсланов истәлекләр шулай ук тагын да тулыландырылган. Аның концерт костюмы. Рәмзи Гарифуллин дигән фокуслар остасы менә шушы костюмын үзе теккән костюм инде ул. Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә апа Тимергалиеваның да күлмәкләре безнең музейыбызда урын алды. Музейда күренекле артистларыбызның кул җылысын саклаган гармоннар төп урынны алып тора. Иң борынгыларыннан Мустафа Салахетдиновның концерт гармоннары, Рөстәм Вәлиев виртуоз баянчыларның берсе, Рөстәм Вәлиевның менә түбәтәе һәм концерт гармоны. Төрле кичкенә гармоннарда уйнаучы Люция Камалованың аккордеоны да бездә урын алган. Башка музейлардан аермалы буларак, биредә экспонатларны тотып карарга да мөмкин. Менә шундый тартмачыкларда алар сакланалар. Мәсәлән, монда урын алган Усман Әлмиевның түбәтәе, аның концерт костюмының менә бу каптырмалары дип әйтик инде. Шулай ук Әлфия Галимованың менә бизәнү әйберләре дә урын алган менә. Дәүләт симфоник оркестры тарихына караган экспозициядә бай иштәлекле. Татар дәүләт симфоник оркестры дирижеры Натан Рахлинның шәхси әйберләре дә бар. Натан Григорьевич Рахлинның дирижер таякчыгы. Биредә күренекле композитор Александр Сергеевич Ключеревның үзенең шәхси коллекциясеннән да экспонатлар саклана. Ул да булса аның патефоны. Музей эшчәнлеге филармония тарихына бәйле документларны туплау белән бер рәттән төрле елларда эшләп киткән артистлар аларның туганнары белән элемтәдә торып, иҗатына багышланган очрашуларда уздыра. Габдулла Тукайга багышланган әдәби-музыкаль кичәләр ел саен зурлап билгеләп үтелә. Легендар җырчылар Әлфия Абзалова, Илһам Шакировның туган көннәрен һәр елны филармониядә уздыру матур традициягә әйләнеп бара. Филармония фойесе диварларында тамашачы мәхәббәтен яулаган сәнгать осталарының фотопортретлар тизмәсе урын алган. Бүгенге көндә аларга QR-кодлар урнаштырылган. Шул рәвешле бу шәхесләр турында татар-рус телендә язылган мәгълүматны табып була. Тапшыруыбызны иҗат юлын Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе белән бәйләгән. Күп еллар биредә концерт программаларын әзерләгән Фердинанд Саляхов башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саулашабыз. Tatlı suların yatıp yutuluğun
акча